Эфирден алықлар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шығарылышының түп темалары. Тут, понимаете, в основном это не мусор, а то, что не выносил, ну вот, у вас же дом, вот вы, ну там, идите, сразу же все выносите, там, мусорное ведро. Я вовремя не выносил, поэтому в основном, по сравнению с тем, что до этого было, почти нет, я уже начал выносить, сами же видите. Шүп жүйіші көрші тұтқынлығында Ленин урамында көп фатирлы йортта яшәүчеләр ярдәм эзләй. Ирекле йөзү стиле белән 50 метрлык дистанция. Мондайды уен көйләрнәләре ярдәм итмәячәк. Нәтиҗә чыдамлык техника һәм дә улларның көченнән тора. Виртуаль һәм реаль физик нәтиҗәләр. Әлбәттә, киберспорт буенча Татнефть профсоюзының 5-нче юбилей ярышлары старт алды. О, эмоции, их не передать, мы к этому шли 3 года. Сейчас мои эмоции это просто кайф, скажем так. Я очень горд за свою команду. Солқынбызда қайнар уен. Әлбәттә, рәсми рәвештә Бушидо кубогы өчен традицион хоккей турниры сезоны тәмамланды. 7 апрель Россияда су асты көймәсендә хезмәт иткәндә һәлак булган хәрбиләрне искә алу көне. Бу көнне барлык диңгезчеләр хәрби диңгез базаларында, корабларда һәм су асты көймәләрендә тыныч вакытта үз хезмәт бурычын үтәгән һәм һәлак булган иптәшләрен искә ала. Әлбәттә дә диңгезчеләрне искә алу чарасы узды. Ул төрле буынны бергә җыйды. Диңгезне һәр яктан белгән ветераннар да, илебезнең киләчәген төзүче яшьләр дә бер сафта басты. Чарада Фарватер су асты көймәләре диңгезчеләре клубы, ветераннар советы вәкилләре, Юнармия патриотлары, Казан инновация университеты колледжының Әлмәт филиалы студентлары, Луч, Планета, Товарищ яшүсмерләр клублары тәрбияләнүчеләре һәм Әлмәтнең беренчеләр советы әгъзалары катнашты. Яшьләр өчен мондый очрашулар ветераннарга шәхсән рәхмәт әйтергә, чын батырлык һәм флот кардәшлеге нәрсә икәнен аңларга мөмкинлек. Они погибли, выполнив приказ. Сквозь времена протягивают руки, взывая: люди, помните о нас. Ну, вечная слава им, героям прошлого и настоящего. И от нас низкий поклон всем, кто не дождался своих сынов, мужей, сыновей. Үз йортларының тоткыннары Ленин урамы 92 адресы буенча урнашкан күп фатирлы йортта яшәүчеләр безнең телекомпаниягә ярдәм сорап килде. Икенче катта күршеләр аркасында аларның фатирларында тормыш түзә алмаслык хәлгә җиткән. Ул еллар дәвамында әйләнә-тирә чүплектән өенә чүп-чар ташлый. Нәтиҗәдә подъездны һәм күрше фатирларны ис һәм бөҗәкләр басып алган. Алсу Әхмәтҗанова вазгыятьне үз күзләре белән күреп кайтты. Утопите соседей вы. Дверь открой. Я вас топлю. Дверь открой. Соседей топите. Дверь открой, говорю. Дверь открой полностью. Открывай дверь. Открывай. Открой полностью мне дверь. Там нет. Открой полностью открой. Еще полностью открой. Вот видите, там ничего Еще полностью. Әлеге видео язманы безгә Ленин урамындагы 92-нче йортта яшәүче ханым җибәрде. Аның сүзләренчә, алар берничә ел инде күп фатирлы йортларын тәртипкә китерергә тырыша. Тик нәтиҗәсе һаман юк. Фатирның көнкүреш калдыклары складына әйләндерелгән икенче каттагы күршесе үз торак мәйданын тәртипкә салырга теләми, ә киресенчә, чүп-чар җыюны дәвам итә. Он носит все равно до сих пор вот этот весь мусор с мусорки. Прям пакетами. Где-то ему дают какую-то пищу просроченную, он все это несет сюда пакетами. Что-то может выбрасывать, но навряд ли что-то выбрасывает. У него там и тряпки, и еда, перегной, все гниет. В итоге у нас расплодились опять тараканы. Әлеге ханым аның астында беренче катта яши. Ул тәрәзәләрен ача алмый, чөнки тараканнар аның фатирына керә. Аннан кала сасы ис. Ул бөтен йортка таралган. Без моңа үзебез дә инандык. Фатир хуҗасы белән уртага салып сөйләшү бер нәрсәгә дә китермәде яшәүчеләр. Ират я ишеген ачмый, я буш вәгъдәләр бирә. Тут, понимаете, в основном это не мусор, а то, что не выносил, ну вот, у вас же дом, вот вы, ну там, идите, сразу же все выносите, там, мусорное ведро.
Я вовремя не выносил, поэтому в основном, по сравнению с тем, что до этого было, почти нет, я уже начал выносить. Сами же видите. Шул ук вакытта хәл көннән-көн начарая бара. Тараканнар өске һәм астка катларда фатирларга күчә. Такого человека просто так оставлять нельзя. Он хоть и себя обслуживает, но вред приносит многим людям. Мы этот запах, открываем окна, весь вот этот запах перегноя, мусора все-таки идет, хотя свежий сейчас воздух, а летом невозможно будет дышать. Бәлә берүзе килми диләр. Бу иратның фатиры янында хуҗасыз җылы бүлмә бар. Анда билгеле яшәү урыны булмаган кешеләр җыела икән. Әлеге ханым өметсезлектән аларны куып чыгарудан арыганын әйтә. Что здесь делаете? Вы почему здесь находитесь? Я сейчас полицию вызову, хотите? Собирайтесь выходить. У вас... Кто вам разрешает сюда приходить? Поднимайтесь, поднимайтесь, поднимайтесь. Закон буенча фатир шәхси милек һәм хуҗаның рөхсәтеннән башка эшкә керү тыела. Ләкин законның икенче ягы бар. Күршеләрнең куркынычсыз мөхиткә хукуклары. Юристлар яшәү нормалары системалы рәвештә бозылса, мәҗбүри санитар эшкәртү һәм куып чыгару өчен судка коллектив дәгъва бирергә киңәш итәләр. Без үз чиратыбызда социаль яклау хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иттек. Алар әлеге фатирда яшәүчене контрольгә алырга вәгъдә бирделәр. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә киберспорт буенча Татнефть профсоюзының 5-нче юбилей ярышлары старт алды. 5 ел эчендә турнир локаль уеннардан масштаблы фиджитал форматка кадәр юл үтте. Биредә виртуаль җиңүләрне реаль физик нәтиҗәләр белән расларга кирәк. Татнефть профсоюзы 5-нче ел рәттән виртуаль ярышларны яратучыларны җыя. Бу сезонның төп юнәлеше фиджитал. Бу форматта катнашучы башта цифрлы дөньяда көч сынаша. Аннары шунда ук чын спорт аренасына чыга. Время идет вперед. Вакыт алга бара. Бар нәрсәне дә яхшыртырга, тулыландырырга кирәк. Бөтен дөньяда хәзер фиджитал формат бик популяр. Кешеләр башта цифрлы форматта уйный, аннары реаль ярышта чыгыш ясый. Бу әлбәттә гади дисциплиналарга караганда оештыру ягыннан бераз авыррак, ләкин дөнья үзгәрә. Шуңа күрә безнең эшебез үзен акларлык. То, что мир меняется, и поэтому то, что мы делаем, это стоит того. Иң гадәти булмаган ярышларның берсе фиджитал йөзү. Бүген стартка 13 спортчы чыкты. Логистика катлаулы. Цифрлы этап белән судагы йөзү арасында бары 20 минут вакыт бар. Ирекле йөзү стиле белән 50 метрлык дистанция. Мондайды уен көйләнмәләре ярдәм итмәячәк. Нәтиҗә чыдамлык техника һәм дә улларның көченнән тора. Йөзү белән Илшат Кырбангалиев 1-нче сыйныфтан бирле шөгыльләнә. Бу исә 20 елдан артык вакыт. Ләкин быел ул 1-нче тапкыр яраткан шөгылен цифрлы чынбарлык белән берләштергән мөмкинлек күрде. Это какая-то идет поддержка, получается, спорта. Бу спортны хуплау һәм яшьләрне җәлеп итү. Чөнки хәзер мөгаен барысы да спорт белән шөгыльләнмидер. Күпләр киберспортка күчә. Монда цифрлы спорт белән физик спорт янәшә бара. Киберспортивную составляющую. А так, получается, тут совмещение и цифрового спорта, и, получается, такого физического. Александра Волкова Сибирдән күчеп килгән һәм компаниягә бары 2 ай элек урнашкан. Ул профсоюз тормышы белән танышуны озакка сузмыйча киберспорт уеннарына язылырга була. Шул арада берничә дисциплинаны сайлап ала. Йөзү ярышында аның көндәшләре аз булды. Без үз үрнәгебез белән башкаларга да кыюрак булырга, язылырга, үз көчләрен сынап карарга кирәк икәнен күрсәтербез дип өметләнәбез. Быть смелее, заявляться, пробовать. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә рәсми рәвештә Бушидо кубогы өчен традицион хоккей турниры сезоны тәмамланды. Боз өстендә төбәкнең нефть оешмаларының иң көчле корпоратив командалары җыелды. Финал уеннарында безнең Чыры төркеме дә булып кайтты.
Бушидо кубогы хоккейсыз турмышын күз алдына китермәүчеләрне берләштерүче тарихи турнир. Бу сезонда кубок өчен нефть компанияләрен тәкъдим итүче 6 команда көч сынашты. Ярышның соңгы уенында иң көчле 4-се калды. Гади тормышта бу кешеләр геологик модельләр төзиләр, скважиналарга хезмәт күрсәтәләр һәм биналарны проектлыйлар. Ә монда бездә аларның персональ статусы мөһим түгел. Команда эше һәм җиңүгә ихтыяр гына кирәк. Эштән буш вакытларын алар тренировкаларга багышлый. Һәм бүген бу тырышлык үз нәтиҗәсен бирә. Хоккей уены нәтиҗәләре буенча система сервис командасы бронза медальләр яулады. Икенче урын Татойл-Газ командасында. Ә Шишмао компаниясе хоккейчылары сезон җиңүчеләре һәм Бушидо кубогы ияләре булдылар. Уеннар тәмамлангач катнашучыларны, призерларны һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булды. Меня очень радует то, что всех нас объединяет хоккей. За это мы любим спорт. Шулай ук бүләкләү тантанасында бу сезонда хоккейда үзләрен яхшы яктан күрсәткән аерым хоккейчыларны да билгеләп үттеләр. Аннары кубоклар, дипломнар һәм медальләр өчен җиңүчеләр һәм призерлар командалары чыкты. Бу мизгел спортчыларның үзләре өчен дә, җанатарлар өчен дә иң көтелгән мизгел булды. Чөнки трибуналар хоккейчылар гаиләләре белән тулы иде. О, эмоции! Их не передать, мы к этому шли 3 года. Без моңа 3 ел килдек, күп эш эшләнде. Җитәкчелек тарафыннан да зур ярдәм булды. Хәзер минем хисләремне әйтеп бетергесез. Мин үз командам белән горурланам. Это сейчас мои эмоции, это просто кайф, скажем так. Я очень горд за свою команду. Вы знаете, это гордость. Беләсезме, бу горурлык, бәхет, шул ук вакытта ирешелгән нәтиҗәләрне канәгатьләндерү. Без бу кубокка җиттек, без аңа бик озак 3 ел бардык. Без һәр вакыт ышандык һәм бу кубокны алуыбызны белә идек. Иң мөһиме, билгеләнгән юлдан тайпылмау. Главное, то есть не сбиваться с назначенного пути. Алсам Мачанова, фәлсәфи яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттің яшүсмерләр клублары бүтін дүния сәләмәтлек көнін турникларда билгеләп үтте. Кичә сәләмәтлек паркында воркаут буенча ярышлар узды. Әзерлек дәрәҗәсенә карамастан чарага теләгән һәркем кушыла һәм үзен тикшерә алды. Урам гимнастикасы очрашуын без дә күреп кайттык. Дмитрий Мяклов воркаут белән 1 елдан артык мауга. Турнирда арткы һәм алга әйләнүләр выход на 2 күнегүен башкара. Интерес у меня появился от того. Мин башкаларның ничек шөгыльләнүен күргәч кызыксына башладым. Аларның барлык күнегүләрне башкаруы миңа ошады. Бу һичшиксез мускулларны, сәламәтлекне ныгыта һәм миңа гомумән спорт белән шөгыльләнү ошый. Ну и мне нравится вообще спортом заниматься. С удовольствием. Бывает? Ярышлар өчен мәйданчык гөрләп торды. Яшүсмерләр клубларында тәрбияләнүчеләр теләп әлеге спорт түры белән якыннанрак танышты. Җиһазларда күнекмәләрен күрсәтер алдыннан аларга техниканы дөрес башкару буенча остаханә оештырылды. Главное, хорошая техника, полное выпрямление и полный подъем. Чараның махсус кунаклары тәҗрибәле атлетлар, воркаут клубы вәкилләре. Белгечләр элементларның башкаруның техникасын күрсәтүдән тыш, яшьләрне әлеге спорт түренең фәлсәфәсе белән дә таныштырды. Катнашучылар классик дисциплиналарда көч сынашты. Теләүчеләр дә турникта өстәмә авырлык белән күтәрелеп карады. Алар арасында Раян Сибгатуллин да бар. Егет 6-нчы сыйныфта укый һәм хәзердән үк яхшы физик халәте өстендә эшли. Мин бик яратам футбол уйнарга, баскетбол уйнарга, волейбол уйнарга и кешеләргә әтәм уйнарга футбол.
Оештыручылар әйтүенчә, воркаут ул көч трюклары гына түгел, сәламәтлек, шыдамлык һәм рух көчен үстерергә сәләтле спорт төре. Моннан тыш, аның белән шөгыльләнү өчен спорт мәйданчыгы булган ишек алдыда җитә. Бөтен дөнья сәламәтлек көнендә шушындый файдалы очрашуны Авангард, Ракета, Метеор, Заря, Планета һәм Электрон яшүсмерләр клублары үткәрә. Ну, наше молодое поколение, это, конечно же... Безнең яшь буын ул безнең киләчәгебез. Алар булачак әниләр һәм әтиләр. Илнең үсешендә алар зур роль уйныйсы кешеләр. Безнең буын, демография үссен өчен аларның сәламәт булулары мөһим. Безнең максатыбыз да шул. Сәламәт яшәү рәвешенә бер адым. Бу бит ихтыяр көчендә үз мөмкинлекләреңә ышанычны да берләштерә. Сила воли, сила в своих возможностях, уверенность в своих возможностях. Ярыш йомгаклары буенча һәр бала күтәренке рух һәм яңа спорт күнекмәләре генә түгел, лаеклы бүләкләр дә алды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, үлчәлмә төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.